Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Казан Кремлендә ТСР төзелүнең 100 еллыгы чараларына йомгак ясалды. Оештыру комитеты утырышын президент Рөстәм Миңнеханов алып барды. Республиканың бер гасырлык тарихына багышланган тантаналар төрле форматта узды. Барлыгы 14 меңнән артык чара оештырылган. Бәйрәм тантаналары тарихка яңача караш формалаштырырга, төрле буын вәкилләренең батырлык үрнәкләрен искә алып, бәяләү мөмкинлеген бирде дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Хөкүмәттә 2020 елга республиканың берләштерелгән бюджетын үтәү йомгаклары һәм 21 елга бурычлар буенча утырыш узды. Киңәшмәдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия финанс министры Антон Силуанов катнашты. Бюджет үтәлеше һәм ил күләм проектларны гамәлгә ашыру мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Илнең финанс министры республикада икътисадның актив үсешен һәм ил күләм проектларының уңышлы гамәлгә ашырылуын билгеләп үтте. Рөстәм Миңнеханов Антон Силуановны нәтиҗәле хезмәттәшлек һәм республиканың социаль-икътисади мөмкинлекләрен ныгытудагы хезмәтләре өчен ТСРның 100 еллыгы медале белән бүләкләде. Безнең республика бюджеты һәм җирле бюджетларына үтәлеше ел барышында безнең инде күпмедер күләмдә акчаларыбыз калган иде ел башына. Шулар һәм инде 22,3 миллиард сум күләмендә федераль бюджеттан безгә ярдәм бирелде һәм 2 миллиард сум күләмендә бюджетный кредит, льготный ташламалы кредит бирелде. Булар барсы да менә безгә республика бюджетын һәм җирле бюджетларны иң мөһимнәрен дип әйтәм инде тулы күләмдә үтәргә мөмкинчелек бирде. Әкият Курчак театры сәхнәсендә балаларга Кай белән Герданың яңа ел маҗаралары әкияти тамашасын күрсәттеләр. Мәрхәмәт Милосердие берләшмәсе депутатлары быел беренче хәйрия чыршы бәйрәмен үткәрделәр. Тамашага балаларны тәрбиягә алган һәм күп балалы гаиләләрдән, сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән, шулай ук сәләтле балаларны һәм төрле конкурсларда җиңүчеләрне чакырдылар. Пандемия сәбәпле депутатлар бәйрәм тамашасын күзәтчелек органнарының барлык таләпләрен исәпкә алып оештырдылар. Спектакльдән соң балаларга яңа ел бүләкләре тапшырылды. Сүз уңаеннан татлы күчтәнәчләр хәзер коронавирус хастаханәләрендә дәваланучы балаларга да өләшенә. Серле кыш бабай бөтен Россия акциясе башланды. Яңа елны каршылауда ил халкын якынайтуга юнәлдерелгән чарада 2021 елның 10 гыйнварына кадәр катнашырга була. Теркәлү tainyDedMoroz.rf сайтында бара. Акциядә катнашучы яңа ел белән котлыйсы кешесенең элемтә өчен мәгълүматын ала. Бүләкләр алмашу онлайн, офлайн форматларда бара. Теләгән төбәген яисә илне сайлап катнашу географиясын катнашучылар үзләре билгели ала. Эрмитаж Казан үзәгендә тылсымлы фонарь күргәзмәсе ачылды. Анда элек тылсымлы фонарьлар дип атап йөртелгән беренче проекция җайланмалары, 19 гасырның күләгә театрлары, кулдан эшләнгән оригиналь пыяла слайдлар һәм башка оптик уенчыклар тәкъдим ителгән. Ядкәрләрне беренче булып безнең иҗат төркеме дә карап кайтты. Күргәзмәне оештыручы Максим Васильев килгән кунакларга күләгә театрының асылын аңлата. Моннан 1700 еллар элек Кытайда барлыкка килгән сәнгать үрнәкләре хәзер Казанда тәкъдим ителде. Тылсымлы фонарь дип исемләнгән күргәзмәдә 50дән артык экспонатны карап була. Төп үзенчәлеге шунда, күргәзмә кунаклары тылсымлы фонарьларны карап кына калмыйча, аларны мөстәкыйль куллана, 19 гасыр үрнәкләре буенча төзелгән күләгә театрында үз күренешен куя алачак. Шул максаттан чыгып, махсус 10ннан артык интерактив җайланма әзерләнгән. Алар оригиналь оптик уенчыкларының зурайтылган күчермәләре булып тора. Димәк, механик слайдларны күчереп, аларның анимацияләрен кабатлап булачак. Тылсымлы фонарьларның кинематография үсеше тарихында әһәмияте әйтеп бетергесез зур. Алар патшаларның күңелен күрү өчен кулланылган. Соңрак исә тылсымлы фонарьларга кот очкыч фонарьлар дип тә исем бирәләр. Аның белән ярлы халыкны куркытканнар. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән иң борынгы тылсымлы фонарь 1850 елга карый. Ул шәм белән яктыртылган. Соңрак исә керосин лампаларда куллана башлаганнар.
В Новый год хочется волшебства. И история анимация, она как раз под это волшебство подходит, но... Элек бик күркәм гадәт булган. Яңа ел бәйрәмнәрендә өйләрдә яңа ел фонарьларын кабыза торган булганнар. Бу үзенә күрә бер тылсым тудырган. Шуңа күрә дә нәкъ менә яңа ел бәйрәмнәрендә без әлеге күргәзмәне оештырырга булдык. Коллекция тулланды, интерактив җайланмалар әзерләнде. Без горурланып әйтә алабыз, бөтен Россиядә мондый күргәзмә беренче тапкыр тәкъдим ителә. Тәкъдим ителгән экспонатлар Америка Кушма Штатлары һәм Европадан кайтартылган. Күргәзмә 31 гыйнварга кадәр эшләячәк. Ул балаларга да, өлкән яшьтәгеләргә дә кызык булачак ди оештыручылар. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам.